Бүген әни белән менә мондый запеканка ясарга булдык әле. Бәрәңге салабыз, суган салдык. Хәзер менә мондый консерва салабыз. Бу шундый ялкауларча гына була инде. Шушындай гына таптым. Шулпасын да салып җибәрәбез. Аннан өстенә э, менә бу бәрәңгене кабат салабыз да. Сыр, ой, сметана, Чуть кенә майонез салып э, ябып куябыз. Потом өстенә сыр кырып куйсаң да була. Шундый тәмле әйбер килеп чыгара тиеш ала бирсә. Монда Ильяс Фазлыев, ну-ка куй әле, аскарак төшер. Менә шундый тәмле салат ясады. Кыяр, помидор һәм э, сыр фитаксы салып. Ул безнең повар инде, әйбәт пешерергә ярата. Яратасыңмы салатлар ясарга? Әйе. Молодец. Хәзер тагын әле бутерброд ашыйм. Ә битә күрмә. Зифа ашарга әзер. Менә битләре машка. Бездә шулай диләр, машка. Менә им аста бәрәңге булды, потом суган салдык. Аннан теге консерваларны салдык, горбуша, сайра, нәрсә бар, бар шуны инде. Бу бераз ялкаулар шәкемнең вакыты юк. Һәм өстенә яңадан бәрәңге тезәбез. Аннан соң менә бу сметанны салабыз. Әзрәк майонез салдык. Зелень сибеп җибәрсәм була. Все. Суган бар. Бетте. Безнең тәмлүшкә пеште. Э, сметана, чуть-чуть кенә майонез һәм э, йомырка да салдык әле без монда. Хәзер нәрсә килеп чыкканын карарбыз һәм өстенә сыр кырдык, дуслар. Менә шундый пешереп карагыз. Менә шулай пеште. Ой, монда бит менә пеште запеканка. Бик тәмле дип ашыйлар, күрсәтеп тормыйм инде. Менә шундый салатлар белән. Тәмле булсын. Сез дә әзерләп карагыз. Мен чыкмамын дигән идем сториска. Ну, иптәшләр, вообще обалденный тәмле. Вообще шундый тәмле. Попробуйте обязательно. Шундый җиңел ризык, тиз дә әзерләнә. Бәрәңген консервын булса, Сметанаң булса, э, бер генә кашык майонез и все. Вообще обалденно тәмле. Бер йомырка салып җибәрәсез. Попробуйте обязательно.